Көзілі күңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Бал кыртлары шибиннер белән гәпләшми. Бал тизәктән тәмлерәк дип вакыт әрәм итми. Ни өчен булай башлыйм? Чөнки зәңгәр экраннар янәшендә балга ябышкан бал кыртларыдай телевизор караучыларыбыз безнең белән икәненә инанып, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагысын башлап җибәрәбез. Аны әзерләп алып бара Зифа Нагаева. Әйе, тузда ак, карда ак, шикәрдә ак, ләкин берсе ачы, берсе татлы, берсе урталыкта кала. Язмышта шулай. Һәм әйтәләр бит, мөһиме кемнән тугансың, кемдә укыгансың, кемгә тормышка чыккансың яки өйләнгәнсең шуннан дип. Ләкин мин алай гына дип әйтмәс идем. Үзеңнән күпчелеге торадыр. Тырышлыгыңнан, үҗәтлелегеңнән, булдыклылыгыңнан. Бу сүзләрем белән бүгенге героемны каршы алам. Җыры белән, күңеле белән матур, хезмәте белән, эшкуарлыкта да алда булдыклылыгы белән аерылып торган хатын-кызларның берсе Минира Худайбердина. Сәлам юлладым сиңа, Минира, сәлам юлладым сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар. Исәмез папа самысыз. Хәлләр шәп дип уйлыймын. Әйе, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Юктан гына башламадым. Кемнән тугансың дигәннәр тукталасы килә. Әйттем, авыргазы кызы, син инде 11 тик бала гирләп үскән гаиләдә Габдулла абый белән Мәрьям апаның иң төпчек баласы. Әйтәләр бит инде каймагы гына калган диләр. Теге касмагы да өстә булган, кичкенәсе әнә шундый була диләр. Чынлап та шулайга ашап та торасың минем белүләремнән дә. Әйдә шунда китик әле. Габдулла абый белән Мәрьям апа сезне үстергән йортка юл алдык. Туганнар, әткәй, әнкәй, балачак ничек хәтердә? Әйе, мин күп балалы гаиләдә иң бәләкәе булып, иркә генә бала булып үстем. Миңа нык туганнарым белән, әниятем белән нык повезло. Аллага шөкер, рәхмәт әйтәм бүгендә. Рәхмәтлемен. Мине шундый күп күмәк булганга, наверное, күп мажаралар була инде. Бик тормышта кирәк булды. Чөнки мин тормышта аны бик кулланам. Шулай ук мин бөтен кешене дә якын итә алмасам да, но мин кешегәләргә нык щепетильно отношусь, якын иткән кешегә якын булып, мин гомерлек тугры булырга тырышам. Бу синең сыйфатлар туганлыктан алынган дип уйлыйм. Чөнки туганна нык булгач, туган булып калырга кирәк. Дус икән, дус булып калырга кирәк. Шушы сыйфатларым минем шушы нидән килгәндер дип уйлыйм. Күмәк булулыктан. Хәтердәме, ничек үскәннәр, әти, әни яшь чакларында нинди иде, әниең ниндирәк иде, әтиең ниндирәк иде, кичкенә чакка кайтабыз. Әйе, балачак бик хәтердә, искә төшә дә, көлеп җибәрәм кайсы вакытларда. Безнең әни нык каты, нык безгә требовательный булды. Иркәләвен. Кадерләде безне, һәрберебезне күмәк дип тормады, һәрберебезгә үз кадерен бирде. Нык мин рәхмәтлемен, әйе, рәхмәтлемен. Әнимә, әтиемә дә шулай ук. Әни безнең күмәк булсак та һәрберебезгә үзенең тәрбиясен биргәндер, һәрберебезгә игътибарын бирде ул. Күмәк бала дип ни булмады безнең һәр вакытта пешкән аш, әзер, тәмле ризыклар булды. Әнием нык көчле кеше. Зырга моңгада нык остайы. Бәйләмнәр аның, ул төннәр йокламаенча бәйләп, күп итеп, нык тырыш кеше инде. Әти ничек хәтердә? Әтиемне әйтәм, әти безнең ул гомер буена 13 яшыннан тракторга утырган, әтисе сугышта вакытна колесный трактор дип сөйләй торган исемдә. Колесный тракторда эшләп киткән 13 яшыннан нык тырыш, нык
Үзенә үзе таләпчән. әйе нык тырыш кеше булды. Әйе. Аны колхозда беренче тракторный бригадир булып гомер буе эшләде. Шуннан инде хаклый алга киткәч, уже тегенди монда җиңелрәк эшләргә башты. Әйе. Хыял нинди иде, бәлки чакта кем булырга иде? Нинди булгансың син? Әйдә, шуннан башлыйк. Бәлки чакта шук булгансыңмы, теремек булгансыңмы, әллә җомыграк булгансыңмы? Мин нык шустыр дип әйтим. Мин теремек булайын да. Әйе. Мин гомер буе теремек булдым. Может, 2 малай артыннан туганмын бит инде. Аңардан алда 7 апа, аннан соң 2 абый, аннан соң мин 10нчы бала булып. 2 малай артыннан тугангандар, бәлки мин нык теремек булдым. Аллага шөкер. Бәлки дип иркәләп тә. Может, шулайдыр, абыйлар иркәсе дә күрдем, апалар иркәсе дә күрдем. Рәхәтләнеп яшәдем, Аллага шөкер. Һәм инде менә сезнең гаилә җыр белән аерылып тора. Гармоннарда алып туганнарың уйнап җибәргәнне күргәнем бар, һәм үзең дә бик матур итеп җырлыйсың. Әни ягыннан күбрәк килгән булып чыга, шулай бит. Менә кемнәрдер гармон тоткан вакытта бәлки чагыңда шундай уй булмаганмы синең дә, гармонга өйрәнсәм дигән. Булгандыр ул, тик ничектер килеп чыкмагандыр дип уйлыйм. Чөнки балачак бит инде. Абый, минем абыйны безнең әткәй өйрәтте. Ул 1-2 генә җырны белә торганы уйный. Теге вакыты булмагандыр инде. Гармонда әткәй әзрәк уйнайдыр. Шуннан абыйны өйрәтте. Бәлки абыйны, Салават исемле абыйны, Марат абыйны өйрәтмәде түгел инде, может өйрәнмәгәндер. Салават абый гармонга шул вакытта өйрәнде. Шуннан уже ныклап гармон белән уйный башлады. Бер-берсеннән өйрәнү бар бит. Бер-берсенә карап, күз кызыксынып, кызыгып өйрәнәләр, шулай булгандыр. Кайда беренче җырлаганнарың хәтердә? Мәктәпкәчә җырлаганмы син? Кунаклар килгәндәме? Мәктәптә безнең инде бүтән концертлар ва бүтән бәйрәмнәрне класс белән клубта концерт куйганда инде без инде беренче була торган идек инде. Шул йөгереп концертка әзерләнә торган идек, дәртләнеп җырлаган була торган идек, бигән була торган идек. Шулай бит инде күңелле балачаклар инде. Истә, хәтердә. Кичкенә чакта яратып җырлаган берәр хәтердәме берәр җырың? Безнең җырлаган җырлар күп, шул класс белән безне уже клубта көлә торганнар иде. Тибрәлә җыр, дулкыннарын җырлай торган инде, күмәкләшеп басып класс белән. Безне уже безнең класс концертка әзерләнсә, тибрәлә җыр, дулкыннары дип клубта каршыла торганнар көлешеп. Аерым да бии торган идем вакытында, кайчандыр шуннан җырлай торган идек. Дәртле балачак. Әйе. Шул дәртле балачакта мәктәп еллары бит инде, мәктәп елларында бик активта булгансыңдыр, шулай бит. Уку билгеләре яхшы идеме билгеләре? Уку билгеләре бик алай әйтмим, мактанырлык булмаса да, но төпле булгандыр. Может, шулайдадыр, но теге әйтмим, мин 5-легә укыдым дип, 3-4-ле минеке инде фич. Әмма дәртле, көлеп торган, җырлап торган Минираның яшь чагы шулай күз алдына килә. Ай, Мустафаның егетләре бик дәртле була торган иде. Безнең нәнәй, минем нәнәйнең авылы бит инде әйтә торган иде. Кич җитә башласа, йөрмәгез урамда, күрше авыл Мустафа егетләре килерләр дә урлап алып кайтып китәрләр дип безне өркетеп, куркытып тота торганнар иде. Шуңа күрә беренче хисләр кемнәр узатканы хәтердәме? Инде улар онытылмай бит инде ул сифат. Ай, елмаеп җибәрде Минира. Шулай бит. Шулай инде. Шулай да хәтердә калган беренче мәхәббәт авылда калганмы? Калган. Әйе. Исемен әйтмәсәк тә теге якта кемнәр беләбез инде дип утыралар. Инде беләбез, сине кемнәр узатканын да беләбез, сине кем яраткан, үзең кем яратканын да беләбез. Бик инде төп төшенәсе килми, әйтәсе килгән кешене үзе әйтә бит инде. Гаиләсе бар икәне, балалары бар икәнен белеп яшисең, шулай бит. Аралашу бармы сыйныфташлар белән? Аралашабыз сирәк кенә, туры килмәй. Алар җыелып утырды, минем эш булды. Без бит инде ял көннәрендә безнең сәүдәдә булгач китеп булмай. Шуның өчен җыелышабыз, очрашабыз, нидә телефонда үзебезнең чатларыбыз бар. Һәрберсе белән хәбәрләшеп торабыз. Минира, менә шул 10 бөртек баланың бик зур бәхет, исән сау булуыгыз, ләкин инде бер туган бер апаң якты дөньядан китеп барды. Аның хакында да әйтми үтеп булмый. Бүгенге тапшыруны туганнар да караячак, шулай бит. Авырдымы? Сәлимә исемле апаем, минем нык якын апаем. Без аның белән бергә гомер буе бергә булдык. Барысы белән дә бергә, но
бу апай белән айрым дигән кебек әйтеп тә булмай инде, бөтеннәр үпкәләтеп булмай. Ну, без бергә булдык инде. Ул артлы гына дигән кебек, ул миннән 7 яшькә олы булса да, әйе, бу яман шиш белән шулай итеп барды. Нык тормышны яраткан, нык тормышка шундый яратып, тормышына гашык булып, әйе, соңгы минутына тиклем туганым ния мин кутулалмам микәнни моңардан дигән теләк белән соңгы көненә тиклем өмет белән яшәп, шушы яман ширдән китеп барды инде апайым. Нык ни булды, кыен, авырлык миңа нык бу стресс булды. Исән сау булсын калганнар дип, аңа тыныч йокласын дибез, инде искә алмый мөмкин түгел, шулай бит. Минран инде хыял иде, бая биребрәк алган иде бу сорауны. Бәлки чакта кем булу? Бәлки, нык бәлки дип әйтим инде, теге укыган вакытта, беренче, икенче классларда укыл салганда медсестра, медицина һөнәрен үзләштерәсе килгәнегә. Шуннан үсә бара, минем 2 апам, 3 апам сатучы булгач, сатучы һөнәрен үземә нитем инде, сайладым инде. Сатучы булырга хыялландым, сатучымын дип әйтим инде. Бүгенге көндә әйтеп үтәргә кирәк, шул тәңгәлдә генә җыр белән бер рәттән шул хәтле хезмәт салган эшкуарлыгы, гаиләсенең дип әйтәсе килә, балалары белән бергә тормыш иптәшең белән башлап җибәргән бит инде, бизнес дибез аны, эшкуарлыкны шул кадәрлек авыр газыда күтәрелеш алып китте һәм бу синең булдыклылыгың белән айруча менә бүгенгесе көнне Уфа шәһәрендә дә син шулай югалтмыйча шул барган юлны арттырып, дөньяңны җитештереп, һаман да йөгерәсең. Хатын кызның инде аның булдыклылыгы әгәр дә күбрәк өскә чыга башласа, өйдә кытлыграк булып китә. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, бүгенгесе көнне син 2 малай, шапылдап торган 2 малайның әнисе, әйтеп китәргә кирәк, зур улың үзең белән, 2 югары белем белән, әмма ләкин эшкуарлык юлында бергә, бик зур ярдәмчең, киленең Ләйсән белән, алар инде бергә Дамир белән бергә кулга-кул тотынышып синең белән хезмәт юлында да, гаиләдә дә, дустана мөнәсәбәтләрдә һәм бәләкәй улың кичкенәдән медицина һөнәрен сайлап китте бит әле 11-дән соң. Теләге шулай идеме? Әйе, теләге шулай. Бәләкәйдән шул медицина теләге булганга, шул бергә киңәшләшеп, шуннан шул медицина юлын сайлады, шул медицина Бүген матур итеп укып китте. Әйе, укып китте. Аллага шөкер, укып йөрибез. Укып йөри. Зур дәрәҗәле табиб булып, шундый барыбызга да җылы кулларын тоярга булсын, күңел җылысын, ак халатлар киеп, кулына диплом алганнарын күрергә булсын. Менә бу балалар булгач инде яшьлек вакыттан тормышка чыккан вакытта балаларның әтисенә, Закирга дип әйтәсе килә инде, мөхәббәт белән өйләнешелдеме, сез бер-берегезне кайдан юлыктыгыз, икегез 2 тәңгәлнекеме, аны шул җире инде һәммәсенә дә кызыграк җире. Әйдә тукталыйк. Тукталабыз инде. Ул ничек дип әйтим икән инде. Мин суга барган вакытта күреп калганда, авылда Мустафа авылына килгәндә, Ул кайдан килгән дисәк? Аҗитердән килгән, нигенә минем 2 туган абыйманың дусы булып, абыйма килгәндә мине күреп калган инде. Битәш бу кызыкай мия бик ошай дигән, янәмәсе инде, янәмәсе дип әйтим икән. Шуннан күз салып, мин суга китеп барган булганмын. Шуннан ул чыгып мин миңа сөйләшеп торган, мин инде исләмәйм, ул әйтә инде мин шунда чыктым дип. Шулай итеп беренче күз атуы булган инде миңа. Шуннан соң күпмедер вакыттан соң шулай очрашырга туры килгән инде. Может, ул мине эзләгәндер инде. Күрешеп йөрдегез дуслашып. Азактан шушы ул анда мин әле яшәрәгәйм. Азактан 1 ел ярым, 2 елдан ул миңа килеп тагын шул үзенең нин хисләрен дип түгел инде, әйдә күршәйк дигән кебек шулай очрашырга туры. Шул хис дип атала инде ул. Әйе, шулай может быть. Шуннан инде очрашып, күршеп йөри башладык инде. Шул 3-4 ай йөрдек. Шуннан ул миңа сразу беренче күрүдә әйдә кияүгә чыкмая дип миңа предложение эшләде. Беренче күрешкәндә. Үзең дә хисләр, мөхәббәт дулкыннарында булып тормышка чыктыңмы? Әйе, инде шулай килеп чыга инде, шулай. Әйе. Һәм бер-берегезгә
Язмышлар ялганып кына киткән вакыт аралыгыннан байтак еллар үтте. Ничә ел булды инде яши башлаган? Без 35 ел 35 ел яшәп торганда яшереп калдыра алмыйбыз бит инде. Аз гына бит инде кытыршылык килеп чыгып, гаиләдә бүгенге көн нәзерәк аерымрак булып китү булды бу юлда. Шуңа күрә кыенрак булса да әйтәбез, әмма ләкин шушы кадәр булдырылган дөньялар, бергә салган эздәге эшкуарлыклар барысы да бар бит инде, ләкин алар сакланып килә, икегезнең дә акыл аркасында дип әйтергә кирәк. Айрыша синең менә тотып шушы дөньяны һаман да җимермәскә тырышып торганлыгыңнан бит инде. Ни сәбәпләр буенча хатын-кызны гаиләдә аерылышуга китерергә мөмкин, нинди сәбәпләр? Соңгы вакытларда көнләшү булды инде. Тиешсезгә көнләшү ул бит йөрәкне нитә, ашай. Дөрес булмаган, дөрес булса сикрип торырда атлап китәрең. Йөрәккә үтә рәнҗетә, нахак сүзләр йөрәккә үтә торган, нахак сүз барыбер нык суыта. Шуның белән суны шуып киткәндер инде. Әйе. Һәм әйтәләр бит менә шул арада булганда хатын-кыз акыллырак булып калганда саклана килә әле барыбер гаилә. Ират бит инде кызучанрак булып та китә, аның төрле шаклары бар. Читтән арагызга керүләр дә булдымы? Менә бу суыклыкны тирән әйтер өчен. Ансыз булмады инде, Зифапа. Хәзер бит яшьләр җиңел генә охшаш ләсәләр килә. Нәрсә дип әйтәсең инде? Яшь кызлар, яшь матур кызлар үзенең үләләр инде. Шулай яшәгән кайгыртып. Әйе, шулайдыр инде. Бу абзыйда акча бар дип әйбит. Әйе, шулайрак булып килеп чыккандыр инде. Анысын сөйләп тормайбыз бит инде. Ялгышулар кешенең менә теләдем дә мин ялгышырга уйладым әле дигәннән килеп чыкмый бит инде ул. Шуңа күрә әйтәсе килә, бу аралыкны калдырып торырбыз, чөнки тапшыру вакытында мондый сорауларга без керәбез. Чөнки күзгә күз карашып дип атала, тапшыруның бик фәһемле безнең исеме, ләкин һәрбер күңелнең үзенең талпынуын үзендә калдырам мин. Чөнки шулай тиеш дип уйлыймын. Шуңа күрә бу аралыкта минем әйтәсем килә, инде булган бүтән матурлыкны, җылылыкны саклап калып, әле минем белүемчә сез хәл белешеп торасыз, аралашып торасыз, кайтып ни хәлдә яши, дөньяларны сүндерергә исәп юк. Шулай бит. Менә шунысы инде кадерле уйлар бүгенге көнгә. Әйтмәсеннәр менә шулай бүтән яктан да булган да, аягында ныклы басып торган да, кирәкмәгән булган да куйган минерага дип әйтүчеләр булмасын өчен, мин үзем белгәннәрдән дә шуны өстәп әйтеп куясым килә. Гомумән хатын-кыз бәхетле булсын өчен, инде менә синең яшьләр дип әйтәсе килә. Ираттан нинди игътибарлар кирәк? Мәсәлән, беренче, икенче, өченче. Беренче киңәшләшеп, сөйләшеп, ян тәнең белән бер-береңә якынлашу. Төрле яклап алдашулар суыта. Алдап кына бит түгел, аның бит әйләнеп килеп чыга ул алдаулар. Анашасың, күрәсең, шуннан аның шушы алдауның күргәч, уже ныклап уйлайсың, уже ышаныч югала. Менә эшкуарлыкта да сез өйдә дә бергә булдыгыз. Менә теге якта безнең шулай тыңлаучылар арасында да андый парлар булар. Өйдә дә бергә булдыгыз сез, ашта да бергә булдыгыз сез, эштә дә булдыгыз. Аның кыен яклары, уңай яклары, плюслары дибез инде, минуслары, авыррак яклары, кайсы яклары булды? Көне-төне бергә булдык. Ул бик әйбәт ул. Эшкуарлыкта аерым эшләп булмай, бергә эшләсәң җиңелрәк, конечно. Но булды инде төрле вакытлар.
Әйтмим мин җиңел генә булды дип, безнең бу авыр эш бит инде, безнең направление сату буенча авыр направлениедә. Тиз буза торган, тизне, һәрбер вакытны әйтергә шулайрак була. Һәр нинең үз сәгате, үз минуты башкарага торган эш. Шуның өчен монда аерым эшләргә авыр булыр Димәк, ише синең дә. әйтүеңчә, бергә парлап эшләүнең уңаягы күбрәк булган. Уңаягы шулай инде, шулай бергә эшләдек, эшләмәдек дип әйтмәйм, бергә эшләдек. Bütün авырлыкларны бергә кичердек. Тик азагы гына әзрәк. Азагына әле калдырык сорау билгесе генә. Дөнья хәлен белеп булмый бит. Мин үз өстемә алмыйм бүген сезнең ваклап, гаилә хәленә, теге кирегә ярамаган урыннар була, ишекнең теге ягына үтәргә. Күңел ишекләрегезнең, Закирның да, синең дә, чөнки хөрмәтем аңа да зур минем, сиңа да зур, гаиләгезгә карата да, балаларга карата да шулай дип калдырык. Исән сау булып, матур итеп булган дөньяларны кыймыйчы, вакламыйчы гына, менә шулай саклап калырга, акыллырак булып, дип әйтәс килә инде. Эй, Аллам, үземә дә булмаган акылны өйрәтеп тә утырган кебек булып китәм кайбырак. Мира, менә дәртлерәк җирләргә күчәсе килә. Туган тел булганнарында синең җырларың әлдән-әле пәйда була башлады. Бу сиңа тормышыңның азрак кына авыррак җирләрендә җиңеллек бирдеме? Ничек илһам бирә җыр синең йөрәгеңдә, күңел түреңдә бүген нинди урында? Җыр белән канатланып китәсең, дәртләнеп җырлап алган буласың бит инде. Шуннан килә бирисең, бик тә илһам бирде. Нык итеп мин әле соңгы шушы вакытында миңа нык илһам бирде бу. Рәхмәт сезгә, зур итеп сезнең җырларыгыз, матур җырларыгызны мин юбилейма Зифапа бер җыр яза әле дигәч, шуннан башланып китте бит инде. Аллаһа шөкер. Әйе, шулай итеп, менә хәзер Аллаһка шөкер, бүгенге көндә эшемнән тыш, внучкаларымнан тыш җыр минем таянышым, өмитем булып тора. Алмагашым алма кыйып бакчам түрендә, тулышкан алмаларымдай бүген үземдә. Алмагына түгел тормыш кочагы, каршылыклар җиңеп килгән бәхетле чагы. Алмагына түгел тормыш кочагы, каршылыклар җиңеп килгән бәхетле чагы. Минем әлдән-әле ишеткәнем бар синең белән аралашканда. Киттем әле олы оныгымны, 2 кыз бала бит инде бәбиләр. Әле Наил укып кына йөри безнең 11дән соң. Аның барысы да алда тора. Син әле олысы белән, әле бәләкисе, әледән-әле киленең белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә, ансына аерымда сорау бирәмен. Оныклар синең өчен кемнәр алар? Алар минем канатларым, алар минем өметләрем, алар минем алдагы тормышларым. Килен белән кайна мөнәсәбәте турында нинди генә сүзләр йөрми, нинди генә фикерләр булмый, нинди генә юморлар юк. Менә сезгә карап торам да, искитәрлек матур мөнәсәбәтләр. Бу шулай да килен җылырак булгангамы, минера җылырак булгангамы дигән. Әйдә шуны әйтик әле, нәти якта тыңлап торалар. Күстия күрмәсен инде, шайтан кылагы соңры булсын. Аллаһка шөкер, хәзер инде киленем безнең йортка килен булып төшкәнгә 10 ел. Бу көнгә тиклем безнең аның белән бер каршылык сүздә әйтешкәнебез юк. Шушы тиклем аңгайбыз. Беренче көннән шулай булды. Аллаһка шөкер, шулай гына була күрсен. Әйтергә дә куркып торам. Әй. Онсы 2 яклап та бардыр инде. Икебезнең дә бер-беребезгә килешкәнбездер инде, әйе. Икебез дә бер знак дигән кебек. Ширәгенә күрә капкачы булган. Шулай килеп чыккандыр, әйе. Икебез дә бер ел, бер нидә без. Менә шундый сорау бирәм. Малайны икәүләп чәйнәштереп алган бармы? Булгалый онсы булгалый. Тиргәштереп. Әйе. Шул якларын дип. Шулаймы? Әйе. Кайсы яктан сизә, Дамир тизүк сизә. Тегеләр сөйләшеп алганнар сизәме? Сизә, зирәк сизеп ала. Ну, мин сиздермәйм бер вакытта да. Сиздермәйм безнең аларның икәү сөйләп алганны да, бер нәрсәне дә без менә шушы килеш үтә дә китә безнең шу. Бер сорау, шундый бик җитди генә бер сорау бирәсе килә шулай да. Менә бик җылы мөнәсәбәттә дип, бик күп кысыла башласаң, кысылып каласың диләр.
Кайнәләр өчен әйтелгән сүз. Бу кайнаталар өчен әзрәк ялды, кайнәләр өчен шулай бит. Әйтелгән сүз. Бик кысылып бармыйм дигәннәрен аңлыймы күңелең? Кайчан аларның арасына киргә ярый, кайчан ярамый икәнен ничегрәк? Юк, Зифа апа, кергәнем юк. Ансына әйтәлмим, мин кермәйм дә, кергәнем дә юк. Мин күрмим дә, миңа кирәкми дә. Килен белән без сөйләшеп алсак, шушында минем онытыла ул. Малай вакытында китермәй. Мин ул темага вообще кысылганым юк. Ит ризыклары белән эш итү бик җаваплы, бик кирәкле дип әйтәсе килә, бик авыр. Үзең әйтмешли, сәгате минутында эшкәртергә кирәк, халыкка җиткерергә кирәк. Шулай бит инде. Халык белән эшләү хәзер бик рәхәттә түгел. Бүген шушы эшкә тотынам дигәннәр нидән башларга тиеш? Бүген эшкә тотынам дигән теләкләре булган кешегә bütün mümkünçülükler de var. Mesela hazır bütün җирдә дә урыннар, безелек суыкта, тышта басып тора торган, bütün җирдә арендага помещениялар сдаваться итә. Аласың да басасың, теләгең булсын, самое главное. Җылы урыннар хәзер без инде урамда өшеп туңып басып сатып тордык. Хәзер менә әле мин бүгенге көндә сатып торабыз да, мин әйтәм, безнең яшь вакытта шушындый мөмкинчелекләр булган булса, рәхәтләнеп, шу хәтле может исәнлекләр дә китмәгән булыр идем. Кышында без урам уртасында басып тордык бит инде. Әле җылда торабыз, исе су, суык су агып тора. Күп возможностьлар бар инде. Теләгән генә булсын. Теләге булган кешегә эш башлап китүләре ул хәтле авыр булмайдыр дип. Беренче теләк булсын кешенең. Тырышлыгы булса, булдыралар. Теләге булган кеше. Әйтеп китәргә кирәк, Зубова касабасында дибез бит инде, Зубова бистәсе дисәк тә ярый инде. Менә йөзе белән хәтерегездә калдырсагыз, бөтен төрле иттән булган ризыклар аларның кулларында, чынчынында да мин үзем тәмләп караган кеше буларак әйтәм, ай, бик булат икән синдә дип утырасыздыр. Әйдәгез, сез дә шулай булыгыз, чакырабыз бит. Менә шундый. Мин хәзер мин сиңа башка төрлерәк сорауларның кыскаракларын да әзерләп куйганмын һәм шуларга тиз-тиз җавап биреп карыйбыз, ярыймы? Тын калган чагың нинди чак була ул синең? Борчылулы чакмы, кайсы чакта син тып-тын каласың? Авырлык килгәндә икенче план А, план Б дигән кебек ике план составить итәргә тырышам. Бүтән направлениедә. Кызыклы. Менә булай килеп чыкмаса, минем булай булырга тиеш. Монсын карармын дигән кебек. Шушы план минем шундый нидәмен. Шуның өчен мин тын калганда уйланып ике план составить итәм. Сиңа күбрәк син нәтиҗә ясаганда, ниндәй карарлар чыгарганда үзеңнең фикерең үскә чыгамы иң ахырда яки кемнәрнеңдә сиңа биргән киңәшләреме? Төрле вакыты буладыр, но мин үземнең фикеремдә калырга тырышам. Син үзеңнең холкыңа таянып яшәүчеме? Әйе. Чөнки төрле җилләр исә кеше тирәсендә шулай. Балачакка кайтсаң, кайсы бер матур вакытны, матур көнне кабатлар идең? Әниятим исән вакытта туганнар белән күмәкләшеп, җыелып, әнинең айырткан коймагы белән, корты белән, коймагы белән чәй эчәргә пәрәмәчен ошасы килә. Бөтенесе дә бу вакыт эчендә мин дә шунда буласым килеп китте. Шундый халәттә булып алды. Тормышта нидән курка мин яра? Картлык куркыта. Ни өчен? Әле картайгач кеше көчсезләнә, хәлсезләнәдер инде ул. Мин үзем булып кеше булмагач алай. Белмим дә әле бу хакта сорап калыйм әле. Ничек киләләр икән ул картлыкка? Иң йомшак чагы Венераның нинди? Менә йомшардың, бетте сине ни йомшарта бөтенләй тормышта? Катыгына хатын-кыз булып йөргән җирдән йомшардың. Балалар белән бергә уйнаган вакытта менә балаларга барганда рәхәтләнеп, внучкаларым белән уйнаган вакытта мин инде баламын. Син җәза биргәнең бармы оныкларга? Алар бит теге урыс телендә әйтсәк, нилзәләрне яратмыйлар. Җәза биргәнең юкмы? Юк. Юк, ярамый дигәнең бармы? Юк, ярамый дип җиңел генә әйтәсең, юк инде алай икәнем юк. Кешесе бәләки олысы тыңлыймы? Шулай әйткәндә. Тыңлайлар. Нәнәнең авторитетын сизәләрме, тоялармы алар? Шулай дип уйлыйм. Бу бит инде Дамир белән Ләйсәннән тора. Молодцы дип әйтәс килә. Әгәр дә сине дөрес гаепләмәделәр, синең карар адым нинди монда чакта? Нишлисең син ул кеше белән? Нишләйсең инде? Ярар, шулай булсын дим, Ходай бар әле дим дә борылып китәм инде. Ниләр үзгәрде элекке Минера белән бүгенге Минера арасында? Әле менә тормыш икенче кебек күрәм, икенчеләндем.
үземдә шундый үзгәрешләр күрәм. Әзрәк үземне яратырга өйрәнергә тырышам. Шушы үзгәрештәмен. Салоннарга, моторлык салоннарына йөреләме? Шулай ук үзеңнең менә тышкы кыяфәтләрне матур итеп тотарга, мин уйлыйм, мин сине күбрәк еллар элекке вакытта, шул ук сату артында торган вакытлардагы Минерадан күпкә яшьрәк чактан да бүген яшьрәк итеп күрәм. Менә шулай итеп күрсәтәсе килә әле аны. Шуңа күрә үзеңә игътибар шунда да йөрисең, бирәсең. Шулай бит? Әйе, Тырышасың. шулай тиеш булган икән электән. Үзеңнең кайсы якларыңны хөрмәт итәсең? Тырышам инде башлаган эшне азагына Җиткерү. җиткерү результатын күрәсе килә инде. Шушы ниемне яратам үземнең Ягыңны. ягымны. Ә мин әйтер идем, ихласлыгы, якты йөзлелеге, ярдәмчеллеге сыйфатларының иң яхшылары Минераның. Ай, мактаудан бузылмас әле дип утыра әле бүгенге героин. Һәм кайсы ягың шулай да менә бу ягым миңа бик ошамый үземнең бармы шундый? Бар. Әйдә әйтик. Гадилек үземдә миндә. Мин кеше миңа шулай ук икән дип аңлыйм кешене. Үзем кешегә шундый ни булгач, простой гади булгач, кеше дә шушылай дип. Азактан кешенең шушы сыйфатын күргәч, нык үземә үзем тиргәйм үземне. Нигә син шунда игътибарлы булмадың дип. Таләпчәнсең димәк үзеңә, шулаймы? Шулай килеп чыгадыр инде, әйе. Шулай. Һәм менә мин хәзер тасвирлап әйтеп чыгам. Син кайсы белән шул сүзләрне килешәсең, әйе диясең. Югын әйтеп тормаска. Син үпкәчелме? Юк, Гаршилме? юк. Үткерме? Үткер, әйе. Әйе. Түзем. Әйе. Мыжык. Юк. Шыдам. Әйе, әйе. Кыю. Кыю, әйе. Йомшак икәнен әйттек, әйесе бар бит. Һәм йомартмы? Әйе. Менә нинди матур. Һәм әгәр дә нәрсәдер алдында тора акча белән бәйле, нәрсәгә акча жәлләмәс идең бүгенге көнне, һәм жәлләмисең дә тормышта. Иң күбе син шул юнәлештә күбрәк акча тотынасың. Алдагы безнең общий бизнес алга баруга Барыбер шулай да. Әйе. Алда шуны тотасың. Әйе. Шулай бит. Менә эшләгән адымнарың да синең уйлаган, корган планнарың дип әйтәс килә шул юнәлештә. Вәгъдәләргә ышанасыңмы син? Мин ул вәгъдә дигән сүзгә вообще кешесе, конечно, төрле буладыр, но вәгъдә биргән мин әйттем дип үтәргә тиешме? Үтәргә тиеш ул. Эшләнмәгәннәр бик күп Калды. калды. Димәк бар. Бар бит инде шундый сүз белән әйтәбез. Интуиция, алдан сиземләү бармы синдә? Ниндидер берәр әйбер буласын, алдан тоемлаумы, сиземлеме? Әйе, ул бар миндә. Шуннан соң менә шул интуиция белән бәйле әйбер бар. Имтомчыларга йөрүләр бар, сихрчыларга барулар бар, кайсы якны күрсәтү бар, кайсы якка ышану бар, ышанмау бар, һәм алар арасында табиблар бар, кайсына ныграк ышану бар, һәм кайсына бөтенләй ышанмау бар. Минем алдан төшемә бөтен алдагы иртәгәсе көнем дигән күк күренеп тора, төшемә керә. Мин алдан белеп торам дигән кебек менә. Шулай. Әйе, мин ниндидер интуициям бар. Төрлесе бардыр инде, алар да, күрәзәчеләре дә бар инде. Жан әрнүен ничек давалый Минера? Утырып нык әрнүле булса, җылап алам, түгелеп капланып. Мин кеше алдында төрле генә ниләр булмасын, авырлыклар кичергәндә дә мин кеше алдында җылай алмыйм. Мин утырып үз алдыма үземә сөйләшеп җылап алам. Кирәк булса. Рәхәт итеп, шуннан җиңеләем дә, шуннан уже тормышымны алга атлыйм. Матур гына көйләр куеп җырлап алам. Менә шушындый минем үзенчәлекле үземнең бар инде. Урманнарда берлегә вакыт җиткән җыярга, әлдә дусларым бар әле уйга салып уйларга. Берлегән вакыт җиткән җыярга, әлдә дусларым бар әле уйга салып уйларга. Әлдә дусларым бар әле уйга салып уйларга. Урманнарда берлегән пешкән үзәселләр бар, дус дип янган утларымда теләп түзәселләр бар. Берлегән пешкән үзәселләр бар, дус дип янган утларымда теләп
Нинди төс яратасың сен? Кызыл, ак, Яшел. Яшел. Мусульман төс яратасың, шулай бит. Ризык нинди яраткан? Булар кызыклы. Тиз-тиз генә әйтә тор. Минем ризык танауымның ұшында әлі де тұра әненің пішкен икмәге шушыны ошасы келе. Мен икмәк яратасың. Әйе. Эзгенә. Минем кебек кешеләр бар икән. Яраткан көн атланым. Қан күн не ол пятница инде. Җомга. Өзімға. Ә мизгел, яз, кыш, җәй, көз. Көз. Мен Ни күз өчен көзне туғанмын. яратасың? Мен күз туғанмын. Язны да яратам. Язда нидер дулкынану күп. Шуңа, наверное, күз күні шундай не үземнең туган айым булганга, наверное, күз айларында туганмын бит инде. Шуңа, наверное, күз миңа үзенчәлекле. Син бәхетлеме дигән сорауны һәм бәхет синең өчен ни ул дигән сорауны бирми, тапшыруны тәмамлап булмастыр. Мин нык бәхетлемен. Мин ике малай инәсемен. Бүгенге көндә ике внучкам бар, Аллага шөкер. Киленем атып тора, янатып тора. Мин нык бәхетлемен. Моңарчы әният янында иң төпчек бала булып, иң кадерлесе булып, апаларым үф итеп тора бүгенге көндә дә. Нык бәхетле кешемен, бәхетле җан иясемен дип үземә үзем әйтерим. Киләчәккә иң зур хыял һәм иң зур ният синең. Олдағы тормышта әкрен генә шулай эшләп йөреп, балалар янында матур итеп яшәргә теләк барса да әйбәт булсын, Алла бирсә. Шушы теләкләрдәбез инде. Тагын Килүеңә бик зур рәхмәт әйтеп булай дип әйтерем. Телевизор караучыларыбыз өчендә кайбер вакыт без киләбез дә бер салынган юлдан Аллаһ Тәгалә безнең корылган планнарыбызны җимерә. Ул планнар Аллаһ җимермәсә үзләре безне җимермәсен өчен. Булган авырлыклар сиңа да шулай килгәндер. Җимерелгәннәр алда ниләрдер төзер өчен дип әйтәсе килә. Һәм бүген мактанып менә мин кем булдым дигәннән генә түгел, мин дә син дә шәхсән башкалар да үзебезне уйлап әйтә алмыйбыз. Монда бик зур роль уйнаган тирә-юнь синең әнә ул бүген кем булган дигән түгел, әнә шул килгән юлыңнан кем булырга китеп барганыңны күрә килгән, узата килгән кешеләрнең синең язмышыңа салган көчләре, сине күтәрешкән, канатлы иткән көннәре. Шулай бит. Шулар үстергән, калган килгән юлдан гөлләр кала. Минем шулай дип әйтәсе килә синең үзеңнең, әнә шул без яраткан минем нәнәемнең авылы Мустафа авылының матур юлларыннан чыгып киткән сукмагыннан барган язмышыңны күзәтеп барган теләктәшлек кылган туганнарың, якыннарың, сине кадерле белгән дусларың гөл калдыра килеп, син аларны күрә белгәнсең һәм бүгенге көндә әйе, иң яхшысы изгелек кирәклек булса да, изгелек сирәклек булган заманда син шул юлдан тайпылмый киләсең миңа. Җырың күңелеңдә булып, балаларың йөрәгеңдә булып, балкып яшә, дускай дип әйтәсе килә сиңа. Һәм телевизор караучыларыбызга тапшыру ахырында дәшәмен. Әйе, бүген сынга калмыйк дигәне, иртәгә калдырмыйк дигәне бүген. Бәхет турында мин раматур итеп әйтте, бәхетле булырга тырышыйк. Иртәгәсе көн ул артыбрак кына килсен дияр идем. Һәм уңышлы да булсын өчен әлеге мизгелдә үк ни эшләргә соң дисәләр, биредә безнең белән бергә булганнар, мин булай дип әйтер идем. Без сезгә карап, сез безгә карап елмаерга кирәктер. Әнә күреп тора, елмайдыгыз. Без дә сезгә карап елмаябыз. Алдагы күршүләргә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.